Эш барышында барлык таләпләрдә үтәлә. Кулларда перчаткалар, битләрдә маскалар. Агач утыртучылар бер-берсенә араны саклап эшли. Бу паркта бит инде безнең исполком сотрудниклары, культура сотрудниклары куатлар утыртыла. Ел сайын бит инде без куак утыртыр көнен уздырабыз. Шул хисаптан куатлар утыртабыз. Быел бит инде безнең 75 еллык победа белән без сад памяти утыртабыз. 100дән күбрәк безнең куак утыртыла быел. Нарат, тупыл, кайын агачлар үсентеләре Нурлат урманчылыгының Восход участок урманчылыгы питомнигыннан. Муп-трак коммуна хуҗалыгы идарәче компаниясе үсентеләргә сибәр өчен су белән тәэмин итеп торды. Утыртуыбыз пейзаж планировкасы дип атала. Ягъни төрле агач һәм алар табигатьтәге кебек таратылып утыртыла. Аннан без койма буена күчәчәкбез. Анда сызык буенча утыртабыз. Һәм башка агачлар да булачак. Яңгырлар үтте, туфрак дымлы, агачлар тизрәк үсеп китәр дип уйлыйбыз. Хәтер бакчасы акциясенә теләге булган һәркем кушыла ала. Чөнки сугыш җиле кагылмаган бер генә йортта юк. Моның өчен паркка да килергә кирәк түгел. Ә бәлки үзең теләгән агач үсентесен йорт янына яки бакчагына утыртырга кирәк. Нурлат районына 16 меңгә якын кеше фронтка китә. Шуның 6 меңнән артыгы яу кырында хәлак яисә алган яралардан кайткач вафат була. Агач үсентеләре утыртучылар арасында да бабайлары, туганнары сугыш кырында ятып калучылар бар. Әни ягынан бер бабай үлеп калган. Әтә ягынан кайтты. Кайткач үлде. Шулар истәлекләренә менә шулар утыртабыз менә сатны. Бөек Ватан сугышында хәлак булган 27 миллион һәр сугышчы өчен шул кадәр үк төп агач үсентеләре утыртылачак. Хәзер шәһәребезнең үзәк паркында хәтер бакчасы барлыкка килде. Әлеге акция кысаларында шәһәр буйлап 4 меңгә якын төп агач үсентеләре утыртылды.